Исәнмесез, эфирдә яңалыклар вакыты, студияда Алина Хәсәншина. Кыргылдырлар турында сөйли торабыз, халык алдана тора. Әлмәттә шәһәр күләмендә ифтар узды. Ялларда калабызда ниләр узачак? Әлмәттә яшәүче тагын бер хатын-кыз мошенникларга ышанып бөтен акчаларыннан колак каккан. 81 яшьлек хатын мошенникларга оныгын коткару өчен 100 мең сум акча биргән. Билгесез зат хатын-кызның стационар телефонына шалтыратып, оныгы дип исемен атаган. Трубкада тавыш елы-елы юл транспорт һәлакәтендә гаепле дип табылган һәм аңа 1 елдан 5 елга кадәр ирегеннән мәхрүм ителү куркынычы яны дип аңлаткан. Аннары ул тикшерүче Дмитрийга трубканы бирә. Ул хәлнең бик җитди булуын, әмма акчалата бүләк өчен барысында хәл итәргә мөмкинлеген аңлата. Ир җинаять эше кузгатмас өчен зыян күрүчегә хирургия операциясын үткәрү өчен 100 мең сум акча тапшырырга кирәк дип ышандыра. Хатын бөтен сумманы целлофан пакетка салып, баскыч мәйданчыгында көтеп торган егеткә бирә. Шуннан соң зыян күрүче якыннарына шалтыратып хәлләрен сораша. Тиздән аңа чын оныгы шалтырата. Шунда ханым аны алдаганнарын аңлый һәм полициягә мөрәҗәгать итә. Җинаять эше кузгату мәсьәләсе хәл ителә. Россия Эчке эшләр министрлыгының Әлмәт районы буенча бүлеге матбугат хезмәте материаллары буенча Алия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Башка темаларга. Азнакайда Чернобыль фаҗигасын һәм шулай ук 1957 елда маяк катастрофасын бетерүдә катнашкан ир-егетләр истәлегенә һәйкәл ачылды. Чарада район җитәкчелеге, хәрби комиссариат, Россия тикшерү комитетының Татарстан Республикасы буенча төбәк бүлеге җирле бүлекчәләре, активистлары катнашты. Ветераннарның софлары елдан-ел сирәгәя бара, ләкин беркемдә бер нәрсә дә онытылмый. Хәтер көне чарасына фидакар ватандашларның тол хатыннары да чакырылган иде. Һәйкәлнең авторы Хәтер оешмасы җитәкчесе Айрат Хафизов. Вакыт үтсә дә бу трагедия кеше хәтереннән югалырга тиеш түгел. Монда килеп, шуны искә алып, безнең җегетләрнең батырлыгын искә алып, тора торган бер урын булыр. Моннан 36 ел элек үз гомерләрен кызганмыйча 20нче гасырдагы иң зур техноген катастрофа Чернобыль атом электростанциясында булган авария нәтиҗәләрен бетерүдә катнашкан зур йөрәкле каһарманнарны искә алып 1 минутлык тынлык игълан ителде. Район башлыгы урынбасары Роза Галиева һәм хәрби комиссар Рәдиф Камалеев батырлыкка тең фидакарлык күрсәткән ир-егетләргә җитәкчеләр һәм азнакайлылар исеменнән рәхмәт сүзләрен, изге теләкләрен җиткерделәр. Командировкага чыгып кеткәч, шуннан тутып алып безне җибәрделәр Чернобыльгә. Мин командированный солдат түгел. 86 елны сентябрь, октябрь, ноябрь анда хезмәт иттек. Саркофагны япканнан соң кайтырга чыктык. Анда эшем минем Кразда эшләдем, радиоактивный отходлар ташыдым. Башта без укыдык Тоцкида. Радиационный эш буенча аппарат белән эшли торган. 40 көн укыдык та, оннан алып киттеләр. Тегендә инде 90 тапкыр кирәгә туры килде. Прямо Чернобыльнең шатлаган җиренә. Анда инде авырлыклар күп булды, но барсына да түздек, эшләдек. Бүгенге көндә Азнакайдан 93 кеше шушы Чернобыль фаҗигасын бетерүдә катнашылды. Бу һәйкәл шулай ук маяк производствы берләшмәсенең дә булган фаҗиганың афатын бетерүдә катнашучылар исемлеге дә кергән монда. Һәм шулай ук Семипалатинскида атом төш сынау полигонында булган безнең районнан хезмәт иткән җегетләрнең фамилиялары да бу памятникта бар инде. Авария нәтиҗәләрен бетерүдә катнашкан һәркемгә медальләр тапшырылды. Якташлар истәлегенә һәйкәлгә чәчәкләр салынды. Илмира Шарифуллина, Рөстәм Әкбәров. Яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Әлмәттә Татарстан Республикасы мөселманнары диния нәзарәте рәисе урынбасары Илфар Хәсәнов булып китте. Ул калабызда узган ифтар мәҗлесендә катнашып, Әлмәт, Сарман, Ширмешән, Мөслим, Бөгелмә, Баулы районы имамнары һәм калабызның мөселман җәмәгатьчелеге белән очрашты. Мәҗлестә Татнефть компаниясе генераль директоры урынбасары Рөстәм Мөхәммәдиев, Әлмәт шәһәре башкарма комитеты җитәкчесе Айнур Исхаков та катнашты. Барлык дөнья мөселманнары өчен кадерле һәм мөхтәрәм булган Рамазан ае дәвамында барлык мәчет мәдрәсәләребездә, мәхәлләләребездә ифтар мәҗлесләре уздырылып килде. Инде Рамазан ае азакка якынлашкан көннәрдә халкыбызга гыйлем таратучы дин әһелләре, имамнар бергәләшеп ифтар мәҗлесенә җыелды.
100-дән артык кешене колабызның Акчарлы кафесында кунак иттеләр. Биредә Әлмәт районы җитәкчелеге, мәчет мәдрәсәләр үсешенә һәр даим ярдәм итеп йөрүче Татнефть компаниясе вәкилләре, бизнес һәм дин җәмәгатьчелеге, Татарстан Республикасының Көньяк-Көнчыгыш казыяты имам мөхтәсибләре, имамнар һәм мәхәллә кешеләре, мәдрәсә һәм Нур мәктәбе хезмәткәрләре, Әлмәт диаспоралары җитәкчеләре килгән иде. Кунакларны сәламләп Әлмәт районы имам мөхтәсибе Исмәгыйль хәзрәт Сунгатуллин барчасына бер юнәлештә бердәм булып эшләгәннәре, динебезне үстерү юнәлешендә нәтиҗәле эш алып барганы өчен рәхмәтен белдерде. Узган ел булган шундый очрашуда мөфтиебез Камил хәзрәт Сәмигуллинга барлык башлангычымда ярдәм итәргә сүз бирдегез һәм вәгъдәгезне үтәдегез. Рәхмәт сезгә, диде ул. Кичәдә катнашкан Республика мөселманнар диния нәзарәте рәисе урынбасары Илфар Хөсәнов дин юлында тырышып йөрүчеләргә изге теләкләрен юллады һәм бердәмлек, туганлык җипләрен саклау хакында вәгазь сөйләде. Ураза тәмамланганнан соң да мөселманнарны үз-үзләрен үстерү, төнге намазлар уку һәм изге китапны өйрәнү белән шөгыльләнергә чакырды. Мондый матур очрашуның күркәм традициягә әверелә баруына соклануын белдерде. Чара Коръән аятлары уку, район иминлеге һәм тынычлыгы өчен дуга кылу белән тәмамланды. Рәдифә Нугманова, Марат Халиуллин, яңалыклар вакыты, Луч, Әлмәт телекомпаниясе. 2 майда бөтен дөнья мөселманнары үзләре өчен иң күркәм мәртәбәле бәйрәмнәренең берсе Рамазан гаетен билгеләп узачак. Калабыз һәм районыбызда бу көнне иртәнге сагат 6-да намаз гаете укылачак. Күп кенә мәхәллә мәчетләребездә төрле бәйрәм чаралары узачак дип көтелә. Бүген Риза Фәхретдин исемен йөртүче үзәк мәчетебез төзекләндерүдә булу сәбәпле бәйрәм намазы янәшәдә Мәрҗәни урамы 82-нче йорт адресы буенча урнашкан мәдрәсә бинасында узачак. Безнең гадәткә кергән һәр елны Курбан һәм Ураза гаетләрендә безнең менә шушы парк инде Нефтяников, анда уздырадыр гаетне һәм быел да үзгәрешләр юк, иншаалла. Көндезге сагат 1-гә халыкны без көтеп калабыз шушы паркларыбызга һәм без анда бәйрәм итәбез иншалла. Ул балалар өчен, ул сукырлар өчен, инвалидлар өчен стәлләр белән һәрбер мәчет быел шушы үзенең хезмәтен кертәчәк. Иншалла шәһәребездә менә 12 мәчет, алар бөтенесе дә үзләренең пловларын пешереп, шунда барып, таратып, бушлай инде бөтен халыкка, килгән халыкка үзләренең шушы пешергән пловларыннан авыз иттерер дип ышанып калабыз һәм быел да ул әйбер иншалла оештырылачак Алла. Кичә калабызның Нефтяник хоккей әзерлеге үзәгендә илнең иң көчле 12 командасы катнашында яшүсмерләр хоккей лигасы финалы 6 матч белән башланып китте. Боз хуҗалары катнашында кичке матч алдыннан тантаналы ачылу булды. Кунакларны Нефтяник хоккей клубы президенты Татнефть акционерлар җәмгыяте генераль директоры урынбасары Ринат Шафигуллин, Россия хоккей федерациясе вице-президенты Владимир Асеев сәламләде. Пройдя славную школу хоккея, вы все будете настоящими мужиками, которые готовы постоять и за себя, и за своих родителей, и за нашу славную Россию. Татар халкының күркәм традициясе буенча барлык командаларга да милли татлысы бауырсаклар тапшырылды. Татарстан спорт номер 1. Белгәнебезчә, Татарстанда хоккей беренче номерлы спорт төре. Татнефть компаниясының генераль директоры һәм Акбарс хоккей командасы президенты Наил Өлфәт улы Маганов ярдәме белән хоккей үсеше өчен барда эшләнә. Хоккей вертикале булдырылган, хоккейга әзерлек үзәге төзелгән. Биредә без төрле дәрәҗәдәге турнирлар кабул итә алабыз. Илебезнең хоккей федерациясенә мондый турнир уздыра алуыбыз өчен рәхмәт. Бу безнең өчен зур дәрәҗә. Егетләр өчен илнең иң көчле хоккейчылары белән көрәштә үзләрен сынап карарга һәм күрсәтергә менә дигән мөмкинлек. Узган елны 1 яшькә зурак Әлмәт хоккейчылары Омскта 2нче урын алган иде. Һәр җомга ялларны күңелле, кызыклы һәм файдалы итеп үткәргән менә дигән шанс, чөнки нәкъ менә бүген без ялларга планнар кора башлыйбыз. Алдагы материалда Әлмәттә узачак чаралар белән таныштырырбыз. Бу шимбәдә 30 апрельдә Бөек Ватан сугышының җиңүенең 77 еллыгын бәйрәм итү һәм 2022 елда Татарстан Республикасында цифрлаштыру елын үткәрү кысаларында Әлмәт муниципаль районының Урам фонды территориясендә Хәтер бакчасы халыкара акциясын үткәрү планлаштырыла. Акциядә барлык теләүчеләр катнаша ала. Кешеләрне утырту урынына кадәр алып бару өчен автобус оештырылачак. Ул 8 сагат 30 минутта Ленин мәйданыннан Ленин урамы 39-нчы йорт адресы буенча китә. Ә урынга мөстәкыйль рәвештә килергә теләүчеләрне экранда координаталар күрергә мөмкин. 30 апрель көнне сагат 2-дә Әлмәт шәһәренең Нефтче мәдәният сарае каршында мәйданында Россия музыкаль патриот марафон концерты узачак. Кунаклар һәм шәһәр халкы алдында сугышчан туганлык, вия һәм камертон кавер төркеме чыгыш ясаячак. Тере музыка концерты 4 сагат дәвам итәчәк. 30 апрель көнне иртәнге 9-дан кичке сагат 5-кә кадәр караты йорты янында этләр өчен мәйданчыкта барлык токымдагы этләрнең милли күргәзмәсе узачак. Анда төрле төбәкләрдән төрле токымнар карарга була. 1 май көнне
көне безнең шәһәр урамнары буйлап халыкара хезмәт ияләре бердәмлеге көненә багышланган 62-нче җиңел атлетика эстафетасы узачак. Әлмәтләрне 8 этаптан торган 5 йөгереш көтә. Ярышларда Әлмәт муниципаль районы предприятиеләре хезмәткәрләре, гомуми белем бирү мәктәпләре укучылары һәм студентлар катнашачак. Эстафета сәгать 10-да башлана. Олия Байрамалова, яңалыклар вакыты, Луч Әлмәт телекомпаниясе. Көннәр җылыну белән ушаклар һәм шупшар яндыру торак пунктларда һәм бакча ширкәтләрендә янгын куркынычсызлыгы таләпләрен үтәмәү аркасында килеп чыккан янгыннар саны арта. Яз көне һава торышы бик үзгәрүчән һәм җил көчәю белән күп кенә очракларда хәтта зур булмаган ут ушаклары да зур бәләгә һәм авыр нәтиҗәләргә китерергә мөмкин. Табигать янгыннарын кыру белән һәм шупшарны булдырмас өчен май бәйрәмнәре вакытында дәүләт янгын күзәтчелеге хезмәткәрләре торак пунктларда, бакча һәм дача җәмгыятьләрендә гражданнарның ял итү урыннары буенча профилактик рейдлар үткәрә. Кыру белән һәм шупшар яндыруга аерым игътибар биреләчәк. Бу Татарстан Республикасы Министрлар Кабинетының карары белән кертелгән 2022 елның 25 апреленнән 15 маена кадәр гамәлдә булган махсус янгынга каршы режим шартлары кысаларында уздырыла. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Миллина Хәсәншин һәм монтаж операторы Олия Байрамалова сезнең белән сау булашабыз. Исән-имин булыгыз.